Hayırlı gün. Бүгінгі тапшыруда біз Чувашстанда орнашқан татар авыллары тарихына һәм көн күрешенә багышланган тапшырулар циклын дәвам итәбез. Әйткәнемчә, бу сезонда без Рәсәй төбәкләрендәге татар авыллары буенча йөреп, аларны менә шундый төрле бүлекләр белән бергәрәк җыеп чыгарырга булдык. Без Чувашстанда һәм без биредә берничә авыл тарихын сезгә күрсәтәчәкбез. Әлбәттә, Чувашстанда татар авыллары 10-15 кенә дә түгел, ләкин аларның барысын да кертеп бетереп булмый. Шуңа күрә без сезнең игътибарга һәр өлкәгә кагылышлы тарихы булган һәм йөзек кашы булып торган үрнәк авылларны күрсәтеп, аларның инде шушы якта яшәүче татарларның тормышын төрле яклап сезгә ача торган итеп бирәбез. Беренче тапшыруда без Шыгырдан авыл турында сөйләштек һәм анда без күбесенчә эшмәкәрлек, сәүдә эшләре темасына басым ясадык. Ни дисәң дә, Шыгырдан авылы ул тирә-як канәк менә шул итчеләре белән, эшмәкәрләре белән танылган инде. Бүген исә без Чувашстанда яшәүче мишәр татарларының рухи, мәдәни байлыкларына тукталырга булдык. Бу тема турында сөйләшкән вакытта, әлбәттә, иң беренче булып хәтергә Урмай авылы килә. Шуңа күрә бүгенге тапшыруны без әлеге Күркәм авылының менә шушындый матур манзарасыннан башлыйбыз. Урмай авылының атамасы йомышлы татарларда еш очрый торган Ураз Мөхәммәд дигән ирләр исеменең кыскартылган варианты. Авылның яшенә килсәк, аның безгә билгеле документларда күренә башлавына 350-400 ел гына. Әмма һәр вакыттагыча тарих моның белән генә шикләнми. 1795 елда ук Урмайның 100 хуҗалыгында 568 кеше яшәгәнен исәпкә алсак, авылның нинди нык һәм борынгы икәнлеге ачыклана төшә. Бүген аганда мин Урмай авылы бергә безнең Чувашстан җирлегендә республиканың көньягында урнашкан Урмай, Тукай, Чичкан, Татар Сыгыты, аннан Шыгырдан авыллары, аларның тарихы бер төрлерәк дип уйлыйм. Һәм шуннан һәм менә шушы авылларда безнең бүген аганда цы белән сөйләшүче мишәрләр яши. Мин аны белештем, цы белән яшәүче мишәрләр безнең Рязань өлкәсендәге Касым ханлыгында алар гомер буе яшәгәннәр. Менә шул Касым ханлыгында 1445 елны безнең Сибир, Казан бек феодаллары килеп шушы Касым ханлыгын урнаштырган вакытта җирле мишәрләр алар аннан китәргә мәҗбүр булалар. Менә шул анда билгеле инде мишәрләрнең цылап сөйләшүчеләрдә, чы белән сөйләшүчеләрдән алар китәргә мәҗбүр булалар һәм алар гомумән алганда ерак Сибиргә барып җитәләр. Безнең яктагы мишәрләр шушында шулай Урмай авылына килүчеләрдә алар икенче şu küçüm vaktinde alar indi şu ninin Tenyak'tan bizim Tüben Novgorod yakından bunda ikinci niye gelip urnaşalar diye oylayım. 1795 елда 100 хуҗалык дидек. Ул чорда авылның 1260 десятина җире була. 1866 елга Урмайда халык та, хуҗалыклар да 2 тапкыр арта. Әмінә җир 1482 десятина генә тәшкил итә. Шуңа күрә бу як халкы электән авыр кул хезмәте белән, һөнәрчелек белән көн күргән. Mana bu susadın diye bak şu geri bende cipne susay şimdi. Bu bir tapqır çıqqan sayın mına Bir tapqın çıqqan sayın mından basabız ayak mına alıştıra da yıkıstıra. Ayak mına bucaka baska mında basabız. Tiyaka basabız da mına cipne kıstıra. Şuna göre iki ne baskışı var indi bana. İki baskısı var iki yakta. Allah atılmasa tuğup bulmayı. Hazır yakşı atılmıyor. Mına hazır mına. Bu sen kıstıra mına. Ayak basarız da mına kısıla. Bu stanoklarda nerseler tokup bula? Neste de bula mına silgiler tuğuybuz.
Disketeler tuğup bula. Elek ilerge purtanga tuğular için cebinden. Purtanga tuğular idi. İyi. Buna çuvaşlarda hazırda var o sıkma. Sabata bilen tırnağa şu sıkma purtanganı tuğuyduk. Cından edilip Menä mында hazır menä bu kibit jipleri indi mesela. bu kibetmeki. Qoyan aladırıyız bu jiplerini. Bu kişelde var Komsomol'da. Yok elek vaqtda bular bulmagan. Eleki vakitte bulmağında bana arkan cipler var, işeleme cipler, arkan işken. Şunu süteydik. Şunu azbarda tırnıydık azbarga suzup. Ondan artık bilen kataydık, şulay dertleneydik. Elek bu ciplerle o kadar bulmagan. Şu hükümetin arkanları var idi, cifeyi de var idi. Şunu sütep, şunu tırnap dertleneydik. Әлеге тукус танугының сакланып калуы да бу як мишәр татарларының бик күп йолалары, традицион кәсепләре, җыр биюләре барланып торуы да мишәр фольклор ансамбле эшчәнлегенә бәйле. Ансамбль искиткеч уникаль мәдәни мирасыбызны һәм ул мирасны саклаган кешеләрне халыкка танытып тора. Урмай авылында безнең мәдәни мираска һәм борынгы җырларга алай басым ясап сөйләү ул мондый гореф-гадәтләр һәм борынгы фольклор ул бары тик Урмай авылында гына сакланып калган дигән сүз түгел. Борынгы гадәтләр, борынгы җырлар, биюләр алар башка төбәкләрдә дә, башка татар авылларында да бар әлбәттә. Ләкин кызганычка каршы без аларны шул кадәр гадәти әйбер дип кабул итә башлыйбыз, хәтта игътибар бирүдә туктатабыз һәм мондый ядкәрләр кызганычка каршы онытыла һәм югала. Ләкин Урмайда менә андый әйберләргә игътибар бик зур һәм аларны барлап саклап киләләр. Гөлсирә апа, хәерле көн. Махсус килдек сезгә менә. Шушы бию турында сөйләшергә бер бик кызыклы борынгы бию бар Урмай авылында. Дөрес исеме ничек ул биюнең? Яулык биеүе дибезендә, яулык биеү дияйдик, яулык биеүе. Кайда биелә торган бию бу? Элекке заманда аулакларда биедик. Аулакларга бер өйгә җыелыша дигәндә, картлар рөхсәт бирсә, җегетләр керә, рөхсәт бирмәсә, җегетләр керми. Җегетләр сорап керә дә, гармон белән керәләр. Шунда давай кызларны биетәбез диләр инде. Первой җегетләр бии, без шунда бер җирдә торабыз инде бүлмә дигән инде элекке бүлмә. Элекке бүлмәдән чыгып җаулык белән бии дигәндә. Ну биегәндә ыста биергә, түбәңдә стакан торса яхшы диләр инде. Стакан куеп та биючеләр бар иде. Бу стакан төшеп китмәскә түгелмәскә. Төшеп китмәскә түгел. Шул төшеп китмәс инде. Ыста биюче була. Алтын басутса диләр иде. Алтын басутса исеме бирәләр инде. Та элекке заманда тәртип яхшы иде инде. Сез менә башта Җегетләргә күренмәгән без, битне каплап биегән. Яулык бию диләр иде. шуңа күрә яулык бию дигән исеме дә бар. Яулык бию диләр иде. Башта егетләр бии дип әйттегез. Аннан кызларны бии, кара каршы килеп бию юк яме? Кара каршы бию юк. Җегетләргә битен күрсәтмәгән җизиңе. Тәртип булган инде, яхшы тәртип булган. Емне генә биегәндә җегетләр чыгып киткән. Моннан чыгып киткәсендә хуҗа бикләп куя. Табыр партия килә. Тагы сорыйлар инде, давай, кертәсеңме? Кертмәсә, кермиләр. Шундый тәртип булган. Биюнең хәрәкәтләренә игътибар итегез. Ул безнең хәзерге бер генә биюгә дә охшамаган. Кыз кешенең тыйнаклыгын, сабырлыгын, нәфислеген ассызыкларга тиешле яулык биюе без күзаллаган аулак өйләрне бөтенләй башка яктан ача. Биредә дин кануннарының беренче урында торганлыгы аермачык күренеп тора. Нәрсәдә эшләрсез, башка җирле халыкны шул өйрәтергә кирәк, шул милли уен коралларына. Элгәре юк иде бит инде. Халык уйный гармунда, битте. Бигенчесендә безнең җирлектә татар думбрасында уйныйлар, күрәйләрдә уйныйлар. Аны барабаннарда уйныйлар. Барабанны татарныкы дип кертеп җибәрү Урмайда башланды миңа калса. Миңа калса мин дә шулай дип уйлыйм. Biz татар гомер буе дәүләтле халык булган. Дәүләтле халыкта ничегендә ул барабан булмасын. Башта мин аны кыстатып чуашлар шикелле, марилар шикелле барабан дип. Гомумән алганда бездә бит Урмайда күбесе төзүчеләр яшәгән. Төзүче.
Менә аларның тип шундай эше күп вакытта күперләр ясаганнар. Менә күперләр ясаганда анда бит иң авыры свай суы. Свай суы өчен ул билгеле безнең җирле, безнең мишәрләребез, төзүчеләребез барабанны кулланганнар. Менә барабан сугып, инде дәрт биргәннәр. Менә үләг дә бар. Аннан мин исемдә гөмәгәндә сугыша хәтлек, сугыша кадәр авылда шундый туйларда, скрипкада, барабанны да кулланганнар, аннан тальянка да кулланганнар. Гүрәй, безнең Кораны, безнең халык гүрәй ди. Аны әлдә ул борынгы гүрәйләр бездә сакланып килә. Чуашстандагы татар авылларының 2-3 катлы таш йортларына күнегергә вакыт та кебек. Әмма аларның һәрберсе теге яисә бу өлеше белән гел күзгә ташланып тора. Электән төзүчеләр авылы икәнлеге сизелә Урмайның. Аның таш йортлары да гадәти тартмалар гына булмыйча, үзенчәлекле архитектуралары белән аерылып торалар. Мына мен 96 жылда мында кайткач, ничектер видоизменить итер екен. Ну просто спичный коробка ясау үчен как-то опять скучно было бы, да? Шуның өчен дә он террас төпләрендә вогынуты кирпечләр, террас кырыларында выпуклы кирпечләр, аннан соң вон чешуя дип уйлап, ну аны без уйлап чыгар нәрсәләрендә. Аның гына тишекләре күрмәсен, ниләр куелган, тимерләр куелган стоп. Ну, эшләрендә һәрберсе тимер белән защищать ителгән стоп диге кар утырып, яңгыр утырып, бәреп чыгармасы сенде. Вот шундый элементлар аннан соң инде ул строительство яклар ул бездән дә каян белим. Мөселман динендә барай бир, ул шуңа күрә ул всегда андый нәрсәләрне ясасаң приятно. Менә бу түбәгә килсәк, түбәдә бит әле монда шакмакланып, шашкалап ясалган дип әйтәсез инде. Да, квадратный шашка дибез инде без аны, да. Ул каян килде дә ничек итеп эшләдегез аны? Опять bu mescitte tigi eliki binalar da var bütünde. Eliki vahşeti yağaç binalarına tigil kirpi zdaniyesi de bulgan bütünde anı. Şuna göre elikiden kilgen, mına şu kvadratlı şaşkılar, ну, наверное, технология не позволяла тиги зур-зур калайлар ясарга, шуңа күрә квадратный шашкалар ясарга, сланцевый крышкалар булганнар, ладно, саламна турында эшләшмәй безне тиги салам крышалар турысында. Аннан соң инде бу квадратный шашка белән фальцовый крыша дибез инде, алар икесе электән килгәнгә күрә, алар бер-берсен сочетать итәләр. Алар никак тиги, алар бер төслегә тиги, ике төрле калайда ясалган. Берсе фальцовый, берсе квадратный шашканың. Ва шуңа күрә, наверное, алар бер-берсен сочетать итәләр, то что элеккидән килгән нәрсә. Вот ничек дәрмәндә и современный да бар, и элекки да бар, вот си. Тагын бер 10-15 елдан капка кыймалары да кичерәя төшсә, Урмай ызбаларын Париждагы нәфис йортлардан аерып булмаячактыр. Урмайның Париж дигән өлеше дә бар инде. Авылның иң беренче 2 катлы йортлары да нәкъ менә шунда төзелә башлаган. Париж атамасы шул урамда яшәүче тик тормас рәссам Вагиз абый аркасында халыкка кереп кала. Вагиз абый, шыгырдан Урмай яклары дигәч, без бит инде уйлыйбыз эшмәкәрлек турында, итчеләр турында, гел матди якны уйлап яшәүчеләр турында, менә шундый эшмәкәрләр арасында рәссам булып яшәп ятуы ничегрәк сезгә? Бик әйбәт сизәм үземне, менә шушы ничек әйтергә кирәк, менә шушы ниндә коллективта, менә шушы арада, чөнки бердән-бер булгач та инде художник булгач, ихтирамы да күбрәк, даны да күбрәк дигән кебек. Сезгә карап торалар инде бер. Әйе, бу якларда менә шулай авылда яшәп ятучы мен үзем генә инде менә шулай. Чуашстанда татар рәссамнары тагын бармы? Ул ишеткәнегез бармы? Чуашстанда татарлар рәссамнар бар. Рәссамнар Исемле рәссамнар. исемле рәссамнардан мен үзем ахырында менә мен ана шулай уйлап торам. Ишеткән юк. Ну, алда ышанырбыз тагын булырлар дип. Вагиз абыйның йортын күрүгә ни өчен Париж икәнлеге дә аңлашыла. Киләчәктә Урмайның Парижны уздырачагына шик тә калмый. Монда бит кемнеңдер башлауы гына кирәк. Архитекторлары үзләренеке, төзүчеләре дә шушы авыллардагы егетләр. Шуңа да бу татар авыллары гел яңартылып торалар. Ләкин бу Урмайның хәзергесе. Ә менә тарихы алай ук якты булмый шул. Бу яктагы татар авылларының тагын бер уртак тарихи сәхифәсе бар, ул Лашманлык. Лашманнар инде алар сословие дип атыйбыз инде.
Лашманнар Казан адмиралтействосына урман кисеп материал әзерләп торган кешеләр. Аларга бик күп татар авылларында яшәүчеләр кертелгән. Шул исәптән менә без бу тапшыруларда йөргән һәм йөриячәк Шыгырдан, Тукай, Урмай, Шишкан кебек авыллар да шул эшкә кушылган булганнар. Кайчан дип әйтсәгез, менә былтыр узган елны 2019 елны лашманлык кертүленең 300 еллыгы булды. Ул чорда инде монда урманнар арчылган, эш барган, ул эш өчен акча түләгәннәр. Әгәр дә инде үзеңнең атың белән килеп эшләсәң, бу хезмәттә бераз арттырып түләгәннәр акчасын, ләкин ул акча тормышны алга алып бару түгел, аны ничектер көн күреп барыр өчен генә дә җитә торган акча булмаган. Гомумән тарихта лашманнар кадәр хукуксыз катламны әле эзләп карарга кирәк. Чөнки аларны куллар дип тә әйтеп булмый, шул ук вакытта иркенләп яшәгәннәр дип тә әйтеп булмый. Сүздә юк, Урмай авылы халкы ул агач эшенә бик хирыс булган, агач осталары бик күп булган монда элек-электән. Ләкин алар шушы осталыкларына күрә ничектер байып күтәрелеп киткән дип әйтә алмыйбыз, кызганычка каршы. Чагыштыру өчен генә әйтәм, Урмай авылы бүген генә шундый матур булгач та, әле 20нче гасыр башында да биредә агачтан эшләнгән, буралап эшләнгән салам түбәле йортлар бик күп була. Һәм Урмай халкының шулай күтәрелеп байып китә башлавы бары тик 19нчы гасырның икенче яртысында гына күзәтелә. 19нчы гасырга Урмай 300 хуҗалыгы, 1638 кешесе булган нык авыл. Тормыш яхшырак төшүнең күрсәткечләре авылның үз тегермәннәре, бакалея лавкалары. Шушы ук чорда авыл мәчетләре дә рәсми теркәлә башлыйлар. Аларның төзү чыгымнарында авыл халкы үзе күтәрә. Әйтәсем килә, безнең бит Кәрбән мирас дигән проект бу ел 4нче ел эшли. Шул проектны без аның кысаларында Җидек шушы мишәрләрнең Чиләбе мишәре булсынмы, Чүпрәленке булсынмы, Межгарьяклары булсынмы, һәм башка яклар үзебездәгеләрнең Чуашстандагы җырларны бергә җыеп туплап, ул анда фәнни нигездәдән дә ул булай нигездәдән дә шуны җыеп бер зур итеп матур итеп программа эшләдек. Менә шуны күрделәр, ул хәзер бөтен ул проект Казанда булып кайтты филармониядә, анда без күрсәттек Казандагы этнографларга, фәнни кешеләргә, булай халыкка инде аны бик яраттылар. Һәм шушы зур безнең дәрәҗәле эшебезне без хәзер күрсәтәбез Чуашстандагы бөтен татар авылларына, шәһәрләренә. Ул гына аз, күзгәбез күрше Татарстанга, Түбән Новгород Межгарьякларына, Ульян өлкәсенә, Мари өлкәсенә, аннан китәбез Башкортстанның Туймазы, Уфага, аннан Алла бирсә юллар безнең Волгоградка, анда безнең татар авыллары бик күп бит. Алла барса күрергә тиеш, белергә тиеш. Әлбәттә, коры сүз белән генә сезне кызыктырып калу бер дә дөрес булмас иде. Урмайга бу як татарларының мәдәни, рухи байлыкларын барларга дип килгәнбез икән, эшебезне җиренә җиткереп башкарачакбыз. Мондый ансамбльне һәм Фәрит абый кебек фольклор белгечен кулдан ышкындырырга ярамый. Бу репертуарыбызга безнең күрше Татарстаныбыздан анда да бит безнең Ц хәреф белән сөйләүчесе безнең мишәрләребез яши, алар инде билгеле Чүпрәле районыннан. Чүпрәле районының Кәкерле авылларыннан язылган шундый безнең мишәрләрнең бүгенгесендә ул теге югалып барган, яңадан чыккан җырында. Әйтер идем, басым ясап, Сүгән яр дигән, ул да Ләмберә мишәрләрен җыры. Анда инде билгеле
Bizim Tatar halkının müşahitlerinde, başkalarında bütün мәгънәсе бит анда мәхәббәт җыры. Мәхәббәт, туган иленә мәхәббәт, сөйгән ярына мәхәббәт инде ул. Гомумән алганда милләтенә, тормышка шундый инде. Алар инде төрле формада, бәлки ул мәҗәл формасында булгандыр, бәлки башка телдә булгандыр. Менә шуңа күрә бу сөйгән ярда да мәхәббәт аны чагыштыру. İki çaşka, birinde şeker, birisinde bal. Etiyim şeker bulsa, eniyim bal bulsa, sigen yarım benim Allah'tan da tatlar diyen şekilde. Gacayip şimdi motor filosofiydi, şimdi motor jöründü. Ул жырны жырлағанда, білім, сізден çıktım, күкішлашлы етері. Анда başka energetika. Кастен çıkan bizinde simisi kalasın. Buna küsüleyinse kalıgan tırnap karasın. Bugünkü günde Tatar dumbrasına katıldık. Anın devlet küleminde de ayrım yasaçları da yok yerli. Bir Allah bilgen bizge Gennadiy abi Makarov şu Tatar dumbrasında işli. Biz anardan iki şu dumbra satıp aldık. Anı dumbra satıp aldığına tüyü de bunu bilirse gerek. Bizim belki bizim konservatoriyada şu Gennadiy abi okutkan kafedrada etnik bölümünde bizim Razile Seyni bu başlap Çabaksar müzik училищен bitirdi. Hazır konservatoriyada. O bizim içeren samimizin solistkası. Mene şuna getirip bizge yana avaz izledik. Dumbra avazı. Dumbra avazı anı bütün jergada salı avrak. Anı salsan da her vakitte bizim tigi mıylarımız, bizim kümüllerimiz tizine kabul etmiyor. Bizim terbiyemiz yok ona. Şu an göre bizimden kübrek menajer formasındaki jırlarını saydık. Ak kalfak bilgili sizlerse de sol menajer stilinde yazılgan şunday birinci jırların birisi. Дөрестән дә бик бай халык яши биредә. Көнне төнгә ялгап эшләгәнгә, ата-бабаларының мирасын хәзинә итеп кабул итә белгәнгә бай яшиләр минемчә. Тарихларына таянып яшәмәсәләр, мондый тормышлары да алтын урда тамырларына ишарәләп торучы мәхәббәт мәчетләре дә булмас иде, мөгаен. Бабай мәрхүм әйтмешли, Жигуле ат белән авыл урамнарын әйләнүгенә дә ни тора җәмәгать. Кызганычка каршы бүгенге көндә безнең авылларыбызда менә шундый ат җигүчеләр, ат белән нинди дә булса хезмәт башкаручылар, бәйрәмнәргә чыгучылар кимегәннән кими бара шул. Әлбәттә, моңа берничек тә гаеп итә торган түгел, чөнки адәм баласы заманага яраклаша да белергә тиеш, аның артыннан өлгереп тә барырга кирәк бит әле. Шуңа күрә
Инде без хәзерге көндә ат асырамасак та, ул безнең каныбызга сеңеп калган һәм безгә ничектер бик тансык әйбер булып тора. Инде атны күргәч, барыбер дә бераз йөрәкләр сикереп куя. Мин шәхсән үзем ат белән шөгыльләнгән, гомеремдә бер тапкыр да ат җигеп караган кеше булмасам да, менә миңа шул кадәрле рәхәт булды. Нәкъ менә шушы Урмай авылына килгәч, аның тарихын, горыф-гадәтләрен өйрәнгән вакытта авыл урамнарында менә шушындый егетләрне күрү. Ләкин юл кешесенең юлда булуы хәерле, һәм безнең ерак юлларыбызга бик матур һәм бик әйбәт атлар булса да, үзебезнең тимер атыбыз күпкә кулайрак булыр. Илдар, рәхмәт бик зур. Бүгенгә менә шушы урында Урмай авылы турындагы тарихыбызны төгәлләп торабыз, ләкин Чуашстанда урнашкан татар авыллары буенча безнең алдагы тапшыруларда да сөйләр сүзләребез бар әле. Шуңа күрә әлегә сау булып торыгыз.